Яңа Аю авыл советы авыл биләмәсендә урнашкан Иске Кыргыз авыл мәдәният йортында халык җыены үтте. Биләмәдә яшәүчеләр бу көнне Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты Рәмил Бахтизин белән очрашты. Я очень горжусь, что я имею самое непосредственное отношение к Илишевскому району. Здесь мои корни, здесь отсюда вышли мои родители, покоятся память моих предков. И всегда нас, илишевцев, отличала такая высокая культура, духовность, отношение к своей истории. Сейчас я посмотрел музей наш историко-краеведческий, этнографический, далекие, но очень интересные, такие там с любовью собраны такие там экспонаты уникальные, которых даже нет в музее Верхней Киева. Прежде всего хотел бы пожелать вам успехов. Сегодня наши герои труда на полях, погода, слава Богу, после Курбан-Байрама установилась нормальная. Вот здесь вот женщины в основном сидят. Я желаю вам женского счастья. Но мужчинам всегда быть в строю. Ну, а руководству региона, района также активно, энергично работать над решением тех непростых задач. Шулай ук чарада катнашучы муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин агымдагы елда районда булып үткән үзгәрешләр хакында сүз йөртте. Бигрәк тә Яңа Аю авыл советы авыл биләмәсе территориясендә урындагы үзидарә органнары һәм актив позициялы халыкның бердәм эшенең нәтиҗәләрен ассызыклап үтте. Бүген генә без 6 трактор беләштек, күргәнсездер. Берсе сезнеке, Аллаһка шөкер. Тракторны булгач булсын дип әйтеп, әзрәк көчлерәген передний, балочный мост белән алдык. Ние дисәгез, обычный простой алсак, корып кенде алга мосту торамасын дип әйтеп, кыйбатлыгын алайын дип әйтеп алдым. Сез барыгыз да катнаштыгыз, барыгыз да үзегезнең өлешегезне керттегез. Шул исәптән мондагы эшкуарлар, крестьян фермер хуҗалыгы, шулай ук инде безнең районнан да без күләмле генә суммалар бүлдек. Иң зур өлеш безнең республика хөкүмәтеннән килде. Сезнең менә еллык эшләгән эш, балалар белән, мәктәп белән, үзегезнең менә шушы клубта берәмләп күрсәткән, аңлаткан, кызларны дөрес итеп документлар аркасында килеп чыккан эш менә бүген результат. Без инде юк дигәндә менә бу тракторны кышкылыкка көрәк белән комплектларга планлаштырып торабыз, көрәк белән, көрәк белән. Шуннан соң инде көтәбез менә бу Аю авыл советының барлык урамнарында да программада күрт бар ятмас дип әйтеп быел кыш көне, Алла берсен. Җыен гадәттәгечә ачык диалог формасында үтте. Монда актуаль халыкны борчыган сораулар күтәрелде. Бигрәк тә авылларның тышкы күренешен тәртипкә китерү, газ үткәрү, телефон элемтәсен булдыру, каты коммуналь калдыкларны ташу өчен түләү тәртибе хакында сораулар һәм тәкъдимнәр яңгырады. Район башлыгы белән авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Фәнил Нәҗметдинов үз чиратында халык сорауларына җавап кайтарды. Алин Хадимуллин, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.